Форум белән бер рәттән Казанда тарихта беренче тапкыр халыкара фиджитал уеннары да башланды. Бу аерым төр, анда катнашучылар башта виртуаль майданчыкларда көчләрен тикшерә, аннан соң әлеге спорт юнәлешләрендә үзләренең физик әзерләнүен күрсәтә. Беренче виртуаль голны трибуналардан көчле алкышларга күмәләр. Әлеге матч тарихи. Берүк майданда классик һәм киберспорт очрашты. Ярышлар 4 дисциплина буенча: онлайн, аннары офлайн уза. Реаль майдандагы карьерасын тамамлаучы спортчылар өчен фиджитал уеннар яңа мөмкинлек. По плоскостопию и по ноге будут удалять там кости. И ты потом собираешься на поле еще выйти? Ну да, планирую. Али Сулейманов планнарын 2024 елда шынга ашырырга җыена. Ул вакытта Казанда киләчәк уеннарын уздыру планлаштырыла. Фиджитал ярышлар спортчыларга осталыкларын арттырырга, оештыручыларга инфраструктураны камилләштерергә ярдәм итә. Большое спасибо, что руководство страны доверило Татарстану готовиться к этим играм. Успехов вам! Шын барлык һәм виртуальлек арасындагы шикне бетерү өчен Казан Экспо үзәгендә махсус стадион корылган. Күрше павильонда Digital Skills зонасы. Рәсми утырышлар өчен дә заллар җиһазландырылган. Спорт белән эшлекле чаралар өчен заманча интерактив майданчык булдырылган. Шулпан Амире, Регина Софиуллина, Ленар Хабибуллин, Татарстан яңалыклары.